Хәзер без сезне шагыйрь Илдус Гыйләҗев әсәрләреннән төзелгән «Күкрәгемә тургай оялады» дигән радио композиция тыңларга чакырабыз. Әсәрләрне Россиянең халык артисты Әсһәр Шакир башкара. Ғырурлығым, бұрынғылар дұрыс әйткен, тілін сатқан, илін сатар. Ғырурланып яшим жерде, анам татар, атам татар. Мұндай хәлнең кемнәргәдер ошамауы бик тә мөмкин. Тик ғырурлар саклый ала туган җирен, рухи милкен. Кемсең анда куштанланып үткәннәргә ялаяга? Хурланмастан ихтиярың, табанын үп, кулын яла. Тик кагылма, пөхтә торсын, халкым узган юлларданы. Булганмаган, чистәле, дәвамында татар каны. Моңсу җыр. Миннән башка эри карлар быел. Миннән башка тама тамчылар. Юри үртәгәндә яктарылып, ярсы-ярсы яга ташулар. Язлар дәрте синдә сүнмәс диеп, нигә инде яшьлек алдаган? Кагаз киме ясап ездерергә, чыгып чабар хәлем калмаган. Шыршу килеп иргән малайларны тәрәз ашагына күзәтәм. Язгы суларага бетерелеп, бер тамчысы минем күзләрдә. Тын кысылган чакларда башны салларга салып китәсе иде агып. Равил Фәйзуллин. Башны юләргә салып китәргә иде чабып. Мәтәлчекләр атып йөрсәң, чәчәкле болын табып, җиңеләеп калыр идең, аунасаң җиргә ятып. Үз үзеңне чагыштырсаң, малай чагыңа кайтып. Бәлки күңел тынычлыгың торадыр шуннан бары. Чәчлекләр калыр иде җыелган дөнья зары. Алай эшләй алмыйбыз шул. Яшибез тынны буып. Йөри бирәм кәефле һәм акыллы булган булып. Yıllarını sanama. Salkınlar kaytaşak barбir. Бураннар булгалый мартларда. Сулышны курып үтәчәк, син җылы эзләгән чакларда. Кайгылар киләчәк барыбер. Яшәеш тормый ил шатлыктан. Сабырлы, түземле була бел. Үкенеп яшәмә актыктан. Кымырлар үтәчәк барыбер. Бирешмә Мыңзарға шамала. Һәр көне мәңгелек тыйылсын. Яшәлгән көннәрне санама. Санама.
Сағынырсың әлі дегеш, күлдің генә. Үзең бүген эзләп таптың, килдең менә. Ниләр генә эшләтим соң, ниләр кылыйм? Көлеп торган булам да бит. Иштән елыйм. Кулны сусам, сиңа кадәр 2 саплам җеп озынлык. Әмма еллар катлам. Аларны тишеп үтәрлек юк шул инә. Ә йөрәккә кеше җитте. Шәнчи менә. Туган тел. Гомеремдә җыйдым гыйлем, мөгаллимнәр бирде белем, күңелемә якын итеп алган сабак, туган телем. Бабаларым саклап килгән һәрбер аваз, ымлык, сүзне җимләләргә иштырып акыл тажы мәгънә төсте. Башкалар һич үпкәләмәс, телне алга куйган өчен. Анам сөте белән сиңгән, шуңа тәмле, күркәм, өстен. Юк, ул булганда адашмабыз. Юлым туры, нурлы көнем. Күз карасы кебек саклыйм анам телен. Татар телен. Кая куйым бу җанымны? Бу җанымны кая куйым? Йөрәк ярсып типкән чакта, кышлар булып очар идем, карчыгалар тора сакта. Бу җанымны кая куйым? Йөгримме куян булып? Карманны чыга алмам, бүреләре җитәр куып. Бу җанымны кая куйым? Төшеп карыйм әллә суга. Йөзеп булмас. Җим сагалап, шуртаннары тирән чума. Бу җанымны кая куйым? Һава җитми, күңел китек. Хыялыйга калырсың шул. Торган җирең булса, читлек. Үзгәрер ул. Елама син, чиста намус, шәбәләнмә, гәрчил вөҗдан. Ятсызлар әйтсәләр дә, сезнең абруй диеп тузган. Хафаланма, керсез хыял, үзгәләнмә нечкә бәгыр, бәргәләнмә, юка күңел. Ватылырсың. Син бит бәллүр. Белеп торам, сездән башка кеше рухы ширер, азар. Сез бит ваклап сатылмыйсыз. Таралыр бу кыргый базар. Кем дә гаип? Мин бит мондый түгел идем. Усалландым. Эшлә дисәм, үзеп алам. Куяннан да куркак малай. Бүре булып җиттем тамам. Мин бит мондый түгел идем.
ялганлашам. Шыма булгач, шуа үтә. Ыстырганнар искә үрли, тәҗрибәсез сибер китә. Мин бит мондый түгел идем. Бер салам мин. Нигә исте килми түбән? Бәхет өчен җитмимени, бөтен булса шәхси түбән. Мин бит мондый түгел идем. Куркыныштыр. Усал сорау булгач телдә. Кеше булу иде теләк. Ник үзгәрдем? Гаеп кемдә? Авыл хатыны. Авыл булгач, малы бар, малы булгач, абзары. Кырыкмаса кырык шөгыль көтеп тора аннары. Җитешим дип йөгерә, көч хәл белән өлгерә, итәгенә ут капкандай җилне узып җилдерә. Ул ирне дә туйдыра, ул илне дә туйдыра. Мәхәббәтнең таҗы итеп ясый бәби туйда. Хезмәтләрен күрмәсләр, рәхмәт сиңа димәсләр. Безнең кебек тинтәк халык бармы тагын илләшләр? Икебездән калды истәлек. Безнең сөю күчәр йолдызларга. Улы хисне бер көч тия алмас. Без табынган сафлык, самимилек бу гынахлы җиргә сыя алмас. Каралтырлар аны, имгәтерләр, гайбәтчеләр телдән төшермәс. Яме китәр аның, тәме бетәр, ирек куйсак Худай кичермәс. Без сыналган инде, бирешмәбез. Яшьләр үсә, алар адашыр. Чын сөюгә сусап йөргәннәре йолдызларга карап аңлашыр. Өмет яшәтә. Синең белән минем ара, әрнеп торган тирән яра. Инде гомер узып бара, очрашырга юк бер чара. Синең юллар аргы якта, минекеләр бирге якта. Этәбезне ике якка, яшьлектән үк килгән хата. Син ялгыштың кире кагып, мин ялгыштым ярлар табып. Шул елларга сукмак савып, гаепләрне булса танып, кайтсам сине күреп кенә, яшәрмен күк көлеп кенә. Үкенүләр күбек кенә, ишәм аны өреп кенә. Бәлки дигән өмет кенә. Кинәт үлем. Тәгәри дә китә яп-яш ирләр. Дулап чапкан аттай сөрлегеп. Бәхиллеген алып калырга да күбесенең булмый өлгереп. Үкенечләр итә җанны соңнан. Оныта алмый яшим кайберен. Өйрәнербез микән белергә дим. Исән чакта кеше кадерен.
Үзләрсездә. Бүтән табып булмас. Һәр беребез бит без бердән-бер. Ходай бәлки шуны аңлатырга искәрмәстән үлем биргәндер. Димәгез миңа. Сүз бирмәгез миңа, сөйләтмәгез. Ярамаган нытык башлармын. 99 катлы ялган тулган дөньягызны сүтеп ташлармын. Кагылмагыз миңа, кузгатмагыз. Чыгымчалап, булап китәрмен. Сез ышанып йөргән дөрес юлны тыяк бәреп тузан итәрмен. Шайпамагыз янны, булгатмагыз. Біліп яшәү аңны сафлада. Туу дөрес җирдә, үлем дөрес. Ә калганы тоташ сафсата. Яратамны ишетсәм дә. Мин бит картайырга тиеш түгел идем. Ничек кенә булай бирештем? Башкалардан бер дә аерман юк дигән сүзләр белән әллә килештем. Аерман бар. Нишләп булмасын дияле. Кайсыгыз ул кытка тарата? Я әйтегез, тагын кемнәр минем кебек үзгәләнеп, шашып ярата. Улы хисләр мине саклар дигән идем. Шивар хылык башка җиткәндер. Син бердән-бер дигән сүзне ишетмәдем. Шушы гына харап иткәндер. Гадиләштермә мәхәббәтне. Гадиләштермә син мәхәббәтне. Авыр аны сөйләп аңлату. Синең янда булып китү генә түгел әле чынлап ярату. Ялгыз калгач сагыш ишәсе бар. Сагынасы, кибеп, тилереп. Чырагачка калып ябыгасы, көнләшүдән шикләр кимереп. Күзләремнән йокы качасы бар. Йолдызлардан киңәш сырасы. Качапса барып күрер өчен 99 хәйлә кырасы. Чәчәкләрне эзләп табасы бар. Күзләреңә тәңгәл килерлек. Баштан аяк моңга чумасылар. Йөрисләр җырлап, тилереп. Шулай булмаганда, нигә кирәк килеп китеп йөрү, сөйрәлеп? Мәхәббәтне зурлап яшәдек без. Шашып яратырга өйрәнеп. Аңлатып бир. Син изләмә минем шигырьләрдә сиңа багышланган юлларны. Күңел сыкрап бәргәләнә башлый, искә алсам үткән елларны. Талпынмадым түгел. Күп тапкырлар исмеңне яза башлауга кул каршып, уйлар чияләнде, мәҗбүр булдым йыртып ташларга.
шигырь җене кагылса, хатын түгел, балалар шит, каш симерек, йөрим күбенеп. Гомеремнең бушка узуына булмый гына һич тә күнегеп. Үз-үзеңнән бизә торган халәт була микән тагын кемнәрдә? Бу дөньяга дошман хәлендә мин. Шигырь яза алмаган көннәрдә. Төсләр үзгәрмәсен. Үткәннәрдә мине эзләмәсин. Очраштык бит шактый соңарып. Кемне сөйде, кемне яратты дип, дусларымнан йөрмә соранып. Эзләремнән барсаң адашырсың. Күп шакыдым читләр капкасын. Үзмәс яраттым шул. Яратмыйча яшәүләрдән Худам сакласын. Ул елларга барып таба алмассың. Мин бүген бар синең яныңда. Ак косынка төрсен чәчләреңне. Кара шәлләр, брюк ябынма. Һәр халыкның үз хылкы. Инглизләр саран халык. Төпле төгәл алманнар. Испаннарның хылкы кырыс, иң үҗәте албаннар. Французлар гыйшык кылы, гарәп ягы диниләр. Кытайлар үрчи белә, япун ялкау димиләр. Африканнар кайнар кыдыраш. Урыс брас гадәтсез. Татарлар артык тыйнак. Шуңа илсез, дәүләтсез. Мөмкин түгел шул. Ярый әле син булгансың үткәннәрдә. Кемне уйлап яшәр идем бу көннәрдә? Искә төшә синең янга кайтканнарым, синнән киткәч йоклый алмый ятканнарым. Ник белмәдек шул тылсымның кадерләрен? Телем тураклана бәгырьләрем. Кияүдә син, ирең булсын мәрхәмәтле. Бер югалткач, кем соң тапкан мөхәббәтне? Кайсы якка ушыйм? Альбом актарганда килеп чыкты балкып торган яшьлек сүрәтең. Каушап киттем җаным актарылып, үткән төсле оҗмах сиратын. Кайсыбызсың бәхет тапмак булды, саф хисләрне читкә тибәреп? Синме, минме дөрес атламыйбыз? Кал өстендә торам, тирбәлеп.